Сәлем дуслар, біз сәяхатыбызны дәвам итәбез. Бүген біз Казан дәүләт университетының обсерваториясында. Әлеге обсерватория Василий Павлович Энгельгард исемен йөртә. 1897 елда танылган астроном Василий Энгельгард Казан император университетына үзенең астрономик җиһазларын бүләк итә. Василий Энгельгард Дрезденда яшәгән. Әлеге җиһаз ул вакытта Европада иң яхшысы булып саналган. Обсерваторияның төзелеше 1899 елда башлана. Инде 1901 елда обсерватория ачыла. Бу вакытта университетның ректоры Василий Павлович Энгельгардның дусты Дмитрий Иванович Дубяга була. Монда килүчеләрдә кояш сәгате аеруча кызыксыну ята. Менә бу махсус грек җиһазы гномон. Һәм аны поляр йолдызга юнәлтеп, кояш күләгәсе белән төгәл вакытны билгеләп була. Телескопны моннан 400 ел элек барыбыз да белгән Галилео Галилей уйлап тапкан. Һәм аның телескобы якынча менә мондый булган. Уйлап тапкан да аны күршеләренең тәрәзәсенә түгел, күк йөзенә юнәлткән. Айдагы кратерларны, диңгезләрне, тауларны күзәткән. Аннан соң телескобын Юпитерга юнәлткән. Аның 4 ярчынын ачкан. Аннан соң махсус фильтрлар ясап, кояштагы тапларны өйрәнгән. Дуслар, кояшка бер кайчан да махсус фильтрларсыз карамагыз. Югыйсә күзсез калуыгыз бар. Телескоплар ике төрле була: радио һәм оптик. Менә бу телескоплар икесе дә оптик. Ләкин берсе яктылыкны линзалар ярдәмендә җыя, икенчесе көзгеләр белән. Он 12 апрель космонавтика көне һәм обсерватория ачык ишекләр көнен үткәрә. Менә бу космонавтлар ризыгы. Җимешле диге боткасы. Менә бу йолдызлы күк глобусы. Аны обсерватория космонавтлар өчен эшләгән. Космонавтлар иллюминаторга карап, йолдызларны күреп, якынча менә бу глобус ярдәмендә үзләренең кая булуын белә алганнар. Дуслар, Казан дәүләт университетының бүгенге көндә 3 обсерваториясе бар. Берсе монда, икенчесе Кавказ тауларында һәм өченчесе Төркия тауларында. Һәм тагын шуны әйтәсем килә, дуслар, сезнең барыгызның да җир шарының глобусы күргәнегез бардыр. Менә бу ай глобусы. Казан астрономлары айны өйрәнүгә зур өлеш керткәннәр. Менә бу телескоп Казан император университеты өчен Германиядә 1842 елда эшләнгән. Телескоптан йолдызларны һәм планеталарны күзәтеп, аларның төгәл координаталарын билгеләү өчен павильонда һәм урамда бер төрле температура булу шарт. Шуңа күрә монда бик салкын. Менә бу баганада икенче телескоп урнашкан. Һәм без аны хәзер күрербез. Менә бу телескопны Василий Павлович Энгельгард обсерваторияга үзе бүләк итә. Дөресен генә әйткәндә, оригиналь телескоптан бары тик монтировка гына калган. Трубаны алыштырганнар. Туган як тарихын өйрәнегез, танылган шәхесләрне белегез. Сау булыгыз, дусларым.